Мәнияр абай сәсебіз. Мүлме ауылы мәдәният йорты қаршында мәгълүмат бирә торган такта. Белдерүләр тактасы. Беренче афишаны алып синкасына куябыз мен. Юк, беренчесен Алла бирсә, Ходай кушса, рөхсәт бирсәләр, мүлме фәснәкын куябыз. Алла бирсә. Домкрат әйтер. Күтәреп куябыз. Кысылган. Килгәннәр ачылган. Авылга барамын, бу авылга киләмен. Шәп кешеләрне күзләп мин туда-сюда йөргәлим. Әбри булыр абзагыз. Авылларыгызга килсәм, мине күрми калмагыз. Әбри булыр абзагыз. Авылларыгызга килсәм, мине күрми калмагыз. Әбри булыр абзагыз. Киемнәремнең шутыйып көндә берсен киям. Авыл сайын шәп кешеләр һәрберсен танып беләм. Әбри булыр абзагыз. Авылларыгызга килсәм, танымыйча тормагыз. Әбри булыр абзагыз. Авылларыгызга килсәм, танымыйча тормагыз.